Неге жиылдығыз? Біз мәшітке тәрі қойдырмаймыз. Yok. Я вас по-хорошему прошу. Балалар, Аллаға тапшырдық. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Расходитесь. Расходитесь по домам. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Biz ekkeni tırlamıyorlar. Bizge şirkev kirek tugel. Әйе, біз мұсылман, бізге ширкеу керек түгел. Biz kişkineden İslam dinini tutabız. Я государю 25 лет служил. Меня все знают. Исеме geçinişip. Зөләйха, Ширкәү кушкан исемегезен сорыйбыз. Мулла кушкан исемемне генә беләм. И тут, мула. Ты же христианка. Марфа Васильевна, сиңа айтам, сиңа. Ширкәү документлары буенча син христианка. Архиерей сине монастырьга җибәргә куша. Нилкән Марфа Васильевна булыйм ди мин. Зөләйха мин. Әлхәмдүлиллаһ дин исламдамын. Минем керәшем булганым юк. Züleyha, dürüst түгел bu bizi хабарында кылатырмы? Марфа Васильевна, без сиңа бик яхшы жених хәзерләдек. Монастырьда тәүбә кыласың да кияүгә чыгасың. Әйттем ич инде Марфа түгел мин. Зөләйха мин. Гыймади кызы. Минем никахлашкан ирем бар, Сәлимҗан. Кешеләрдән сорагыз. Мулу в Казань. А Марфу Васильевну в монастырь. Есть законы. И их надо уважать. Bu benim хатыным, bu bir yıl önce benim хатыным. Жамағат, siz бит беләсез, нигә дәшмисез? Дөрес түгел. Ширкәү документларында Марфа кияүгә чыкмаган кыз. Ялгыш язылган. Батюшка, син аны беләсең бит. Тихо, тихо. Ширкәү документлары буенча сез егет белән кыз. Димәк, законсыз торгансыз. Сез зинашылар. Тәүбә кирәк. Алыгыз Марфаны. Уланың хатыны. Чтобы часами молилась.